أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم أجمعين. Гамр ибн Лухай Шам җирләренә баргач, шушы кешеләрнең башка путларга гыйбадәт кылганнарын күрә. Һәм алардан сораштыра башлагач, аларның гыйбадәт кылына торган zat икәнлекләрен инде, ягъни шушы бәндәләр тарафыннан гыйбадәт кылына торган путлар икәнлеген аңлый. Һәм инде шушы Шам әһелләре аңа аңлаталар, без шушы әйберләргә булар безнең илаһларыбыз дия. Без аларга гыйбадәт кылабыз. Без алардан сорыйбыз, алар безгә бирә. Яңгыр сорасак, яңгыр бирәләр, ризык сорасак, ризык бирәләр ди. Һәм бу безнең тарафтан инде тикшерелгән ди. Һәм Гамр ибн Лухай берничә шушы путны алып китә. Сорап ала да үзе инде Мәккә җирлегенә алып кайта. Һәм кешеләргә шушы путларны күрсәтеп, булар сезнең Раббыларыгыз, шушыларга гыйбадәт кылырга кирәк дип инде аңлата. Һәм кызганычка каршы кешеләр Гамр ибн Лухайның шушы начар булган киңәшенә колак салалар һәм аның шушы киңәшенә инде ияреп китәләр һәм Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылып шушы путларга табына башлыйлар. Хикмәт, шушы җирдә Аллаһ Тәгаләнең инде ике сөекле пәйгамбәре, монда инде Ибраһим алейһиссалам, Аллаһ Тәгаләнең сөекле дусты дип беләбез, Халил бит инде, һәм аның улы Исмаил алейһиссалам яшәгән була. Шушында аларның Аллаһ Тәгалә шәригатын алар китереп ирештергән булалар. Кешеләр шушы чиста булган, пак булган шәригаттан йөз чиреп, шушы ялган путларга табына башлыйлар. Һәм бу бик аяныч була. Чөнки адәм баласы тарафыннан эшләнә торган иң зур гөнаһ, иң зур зулым ул Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу. Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай дип әйтә. Дөреслектә ди ширк, ягъни Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу, ул әлбәттә иң зур булган зулым дип әйтә. Ул тормышта да шулай. Ниндидер бер биеклеккә, ниндидер бер тауга менү генә, ниндидер бер үргә менү генә ул авыр. Кирегә тәгәрү бик тиз. Һәм менә бу мәсьәләдә дә шулай. Бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып яшәгәндә аларның инде бар да әйбәт иде, ләкин Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылгач, алар инде кирегә тәгәрәделәр һәм бик нык төпкә төштеләр. Аллаһ Тәгалә, Раббыбыз, бердән-бер Аллаһ Тәгаләгә алар инде шушындай зур аңа карата зур зулым кылгач, билгеле инде аның бәндәләренә карата, аның мәхлукларына карата зулым инде кылынды да кылынды. Һәм менә шушы бер гөнаһ икенче гөнаһны инде башка төрле гөнаһларны үзенә тизрәк тартты. Монда инде без аны бик күп тармакларда күрсәтергә була. Мисал өчен инде адәм балаларының, шушы мәхлукларның инде хаклары үтәлми башлады. Мисал өчен риба дигән әйбер бик нык таралып китте шушы гарәп халкында. Риба ул кешедән инде кешегә бурычка бирәләр һәм шушы бурычны арттырып кайтуны таләп итәләр. Риба ул Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Кайберәүләр әйтте ди, дөреслектә ди, риба ул сәүдәнең бер түре генә ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди, Аллаһ Тәгалә халал кылды сәүдәне, ягъни арттырып сатырга рөхсәт ителә, ләкин харам кылды рибаны ди. Аннан соң инде таралып китә хәмер эчү. Кешеләр бик күп инде хәмер эчә башлыйлар, хәмер куллана башлыйлар. Билгеле инде хәмер таралып киткәч, хәмер эчү таралып киткәч, башка төр гөнаһлар да, зина кылу кебек гөнаһлар инде таралып китә. Чынлап та хатын-кызның дәрәҗәсе бик нык түбән төшә. Гарәпләр арасында әйтәләр, никах 4 төрле була иде ди. Беренчесе, бүгенге көндә дә шәригатьтә карарланган кебек шушы мәһр белән, шаһидләр белән карарланган никах. Һәм инде бу бүгенге көндә дә безгә рөхсәт ителә торган никах. Икенче төр никах һәм инде калган төр никахлар, алар инде фахишәлектән бер нәрсә белән дә аерылмыйлар иде. Һәм инде хатын-кызның дәрәҗәсе бик нык түбән төште. Көчле кешеләр көчсез кешеләрне изә башладылар. Ятимнәрнең һәм инде мискиннәрнең бернинди хаклары калмады шушы җәмгыятьтә. Һәм әйтергә кирәк, менә шы кыз бала туса, әгәр дә ир-атның кызы баласы туса, Аллаһ Тәгалә әйтә, аның йөзе карала иде ди, кайгыдан ди. Ни өчен? Ике кабилә бер вакыт шулай итеп талашып сугышып китәләр, низахка керәләр. Бер кабилә икенче кабиләгә һөҗүм итә. Һәм инде икенче кабиләне җиңә. Һәм җиңгәч, тегенең ниләрен, кешеләрен, балаларын, халкын дип әйтик, үзенә әсир итеп алалар. Һәм бер кабиләнең башлыгының кызын икенче кабиләләр ләктереп алалар, аны инде әсир итеп. Һәм
Шушы җиңелгән як күпмедер вакыт үткәннән соң көч җыя һәм инде янәдән яу чабып, шушы электән аны җиңгән кабиләгә бара. Зур сугыш була, кан коеш була һәм үзенең инде үчен алгач, үзенең кызын инде иреккә җибәрдем дип уйлагач, кызы әйтә: "Мин инде монда ди кияүгә чыктым, миңа монда инде ошый" дип әйтә. Һәм менә шушы ата кеше бик нык гарләнә һәм үзенә сүз әйтә, нәзер бирә: "Әгәр дә ди миңа ди тагын Аллаһ Тәала берәр кыз бирсә ди, мин аны тереләй җиргә күмәчәкмен" ди. Һәм Аллаһ Тәала, Раббыбыз Аллаһ Тәала шушы бәндәгә бер артлы 10 кыз бала бирә дип әйтәләр. Һәм аның 10-сы да тереләй җиргә күмелә. Һәм менә шушы начар пишрак булган, бузык булган гадәтне шушы гарәп халкы күреп кала. Һәм алар аны үзләре дә куллана башлыйлар. Нигә кирәк безгә кыз бала дип уйлыйлар? Ул бит кыз бала кылыч тута алмый, үссә берәр нинди юл белән инде шушы фахишәлеккә кирип китсә, яисә шушы кабилә башлаганның кызы ничек итеп әтисен уятка калдырган кебек безне уятка калдырса ди, нигә кирәк ул дип шушындай фикергә киләләр һәм кыз балаларны тереләй күмү гадәте кирип китә. Бик нык куркыныч, бик нык вахшиләрчә булган гадәт. Алла сакласын. Һәм инде Куръанда да бу турыда әйтелә. Нашы Иншиқақ дигән сүрәдә мисал өчен Аллаһ Тәала әйтә: "Ва идәл мәүудәту суилат би әй зәмбин кутилат" ди. Кыямәт көнендә ди, бер гөнаһсыз үтерелгән сабый баладан сорарлар: "Әй бала" ди, кыз баладан. "Әй бала, сине нинди гөнаһың сәбәпле үтерделәр соң" ди. Ягъни кыямәт көнендә һәрбер адәм баласының эшләгән гамәле турында соралыр ди. Һәм менә бу инде әйләнеп кайтар гарәпләр җаһилият чоры дип әйтик, инде җаһилият ул наданлык дип тәрҗемә итәләр, яисә инде Аллаһ Тәаләгә карышу чорындагы гарәпләрнең булган пишрак гадәте була. Инде үзенең кызларын исән калдырга теләгән кешеләр бик нык шушы хур булып, инде кешеләрнең көлүләренә инде түзеп кенә исән калдыра торган булалар. Һәм чынлап та, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәте белән инде ислам килгәч, Аллаһ Тәала күрсәтә. Мисал өчен бер сүрәдә әйтә: "Яһабу лиман яшау инаса ва яһабу лиман яшау зукур" ди. Кемгә теләсә Аллаһ Тәала кыз баланы бирде, кемгә теләсә улны бирер ди. Кемгә теләсә икесен дә бирер, малайны да кызны да бирде, кемгә теләсә берсен дә бирмәс ди. Ягъни хакыйм ул инде кысыр калдырыр ди. Ягъни менә шу балаларның бирелүе дә Аллаһ Тәаләнең хикмәте белән бирелгәнлеген Аллаһ Тәала ассызыклап күрсәтә Куръанда. Һәм менә шушындай бик нык бозык гадәтләр таралганлыгын күрәбез. Менә шу инде эчеп исерү гадәте хәмернең меңнәрчә атамасы булган була. Алар аны суга караганда күбрәк эчә торган булалар. Һәм билгеле инде хәмер булган җирдә шау-шу, низах, талашу һәм инде кан кую дигән әйбер була. Гарәпләрнең ниндидер бер үзәкләшкән идара итү системасы булмый. Алар һәрберсе аерым-аерым кабилә, уру булып яши торган булалар. Шул сәбәпле аларның инде бетмәс төкәнмәс сугышлары дәвам итә торган була. Әлбәттә инде һәрбер җәмгыятьтә, кайсы гына җәмгыятьне карасаң да, аларда яхшы яисә яман дигән төшенчәләр була. Шушы җаһилият чоры гарәпләрендә дә мондый төшенчәләр була. Мисал өчен, җаһилият чорындагы гарәпне күз алдына китерсәк, ул батыр була. Ләкин батырлык дигән сыйфатны алар гел башкача инде күрә торган булалар, тасвирлый торган булалар. Батырлык дип алар сугыш кырында күбрәк кешенең башына җитүне батырлык дип саный торган булалар. Һәм ислам дине килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аның батырлыкның асылы ул түгел икәнлеген аңлата. Чөнки монда нәрсәне аңларга кирәк? Бер генә галимнәр әйтә, бер генә җәмгыятьне дә ди өр-яңы баштан үзгәртеп курып булмый ди. Ләкин шушы аларда булган гадәтләрне, аларда булган сыйфатларны ди дөрес юлга юнәлдереп китеп кенә, үзгәртеп кенә ниндидер бер уңышка ирешергә була дип әйтәләр. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям килгәч тә батырлыкның асылын күрсәтә. Ул кан кую түгел, менә шу һәрбер кеше батыр булырга тырышам дип алар бер туктаусыз сугыша торган булалар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям батырлыкның ашу вакытында үзенең нәфрәтеңне тотып туру икәнлеген аңлата, шушыны күрсәтә. Инде башка сыйфатларны да иншаллах киләсе чыгарылышта карап китербез кыскача гына. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да иман,
тәуфиқ, хидаят, истиқаматларны насип етсін. Аның қушқанларын үтәп, тыйғаннарын тыйлып, юғары жәннәтләргә керүләребезне һәр баршаларыбызга да насип етсәйді.